Вакытларга бирешмейче, жырлап кына яшигәне, гомерләрне гөлләрлек, сәбәпләрен табыйганы, язмышларга уч иткәндәй, тик яшьлектә калыйганы, гомерләрне гөлләрлек, сәбәпләрен табыйганы, язмышларга уч иткәндәй, тик яшьлектә калыйганы. Үкенмәслек булсын безнең җаныбыздай газиз гомер, санаулы еллар эчендә көнләшерлек яшәп өлгер, гомерләрне гөлләрлек, сәбәпләрен табыйганы, язмышларга уч иткәндәй, тик яшьлектә калыйганы. Узай инде димигәне, яшьлекләрнең яшьләр чагы, бу гомердә яшьлектәндә кадерлерәк ни бар тагын, гомерләрне гөлләрлек, сәбәпләрен табыйганы, язмышларга уч иткәндәй, тик яшьлектә калыйганы, гомерләрне гөлләрлек, сәбәпләрен табыйганы, язмышларга уч иткәндәй, тик яшьлектә калыйганы, язмышларга уч иткәндәй, тик яшьлектә калыйганы, тик яшьлектә